Кемне Аллаһ Тәала үзенең киң рәхмәте белән туры юлга күндерсә, аны һичкем адаштырмас. Һәм кемне Аллаһ Тәала үзенең гаделлеге белән адаштырса, исламнан, иманнан ерак кылса, аны һичкем туры юлга күндермәс. Шаһидлек бирәм, чынлыкта Аллаһтан башка илаһ юк, ялгыз ул, аның тиңдәше юк. Һәм шаһидлек бирәм, Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһ Тәаланың кулы һәм илчесе икәнлегенә. Аңа, аның әһле бәйте, сахабаларга, табииннәргә һәм туры юлдан баручы барча мөмин мусламаннарга Аллаһ Тәаланың сәламе, рәхмәте ва бәрәкәте булса иде. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында без күрәбез, аның вакытында бик зур үзгәрешләр булганын. Әле кичә генә бер-берсен инде үтергән, кыргый булган халык шушы Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям килгәннән башлап үз өстендә эшли башлады. Шул хәтле үзгәреш кичерде шушы халык. Әхлагын шул хәтле үзгәртте. Һәм менә шушы аларның әхлакларын үзгәртә алуының сәбәбе, бер сәбәбе дип әйтәләр галимнәребез инде, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның гади кеше булуында. Һәм гади кеше буларак ул кайбер хаталарны эшләде. Шушы хаталарны кичкенә генә булса да хата эшләү белән Аллаһ Субханаһу Тәала Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямны каты итеп битәрләп өйрәтте алай эшләргә ярамаганлыгын. Һәм Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям үз ширатында бүтән булай итеп эшләмәде. Һәм сахабалар күреп тордылар шушындай әйбер, ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның һәр вакыт күзәтү астында торганлыгын, һәм инде алар үзләрендә бөек әхлак булдырдылар. Бүген шушындай бер вакыйганы укып китәсе килә, иншалла. Беренчедән, тәфсир галимнәре әйтәләр, суқыр ират. Аның сәбәпле Аллаһ 16 аят индерде. Ул аятлар укылды һәм алга таба да укылачак ди. Кем соң бу ират? Аның сәбәпле Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллямны Аллаһ Тәала Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямны каты итеп битәрләгән. Кем соң ул ират? Ул сәбәпле Җәбраил фәрештә Аллаһ хузурыннан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга вахи индерде. Бу Габдулла ибн Мактум, Аллаһ илчесенең саллаллаһу алейхи ва саллямның муаззине. Абдулла ибн Мактум Мәкки Курайши, ягъни Мәккә шәһәреннән чыгышы белән була, Курайш кабиләсеннән була. Аллаһ илчесе белән туганда була. Ул мөминнәрнең анасы Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның беренче хатыны Хадиша бинт Хувайлидның ир туганының улы була. Әтисе Кайс ибн Зейда, әнисе Гатиқа бинт Габдулла була. Аны Мактум, ягъни Мактум суқырның яшеренгән дигән сүз инде. Мактум шуның анасы дип ат итергән булалар, чөнки шушы малай туганда ук инде ул суқыр булып туа. Шушы суқыр малайга Габдулла дип исем кушалар һәм инде әнисенә Мактум дигән суқырның анасы дигән кушамат тагалар. Абдулла ибн Мактум радиллаһу анху Мәккәдә иман нуры килеп чыгуына шаһид була. Аның күңеле иман белән тула һәм ул беренчеләрдән булып ислам динен кабул итә. Беренче буын мөселманнары күргән бөтен михнәтләрне, бөтен сынауларны күрә һәм инде белүебезчә шушы беренче буын мөселманнарга нинди генә сынау килсә дә, бу сынаулар аларга кичкенә булып күренде. Алар Аллаһ ризалыгы өчен сабыр иттеләр һәм менә шу килгән сынаулар аларның бары тик иманын гына арттыра иде. Абдулла ибн Мактум да шушылар арасыннан иде. Аның Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям га юнәлүнә, Аллаһ китабын өйрәнүгә хирыслыгы шундый дәрәҗәгә җитә ки, ул аны өйрәнер өчен, ягъни Коръәнне, сөннәтне өйрәнер өчен бер генә дә уңайлы очракны кулланмыйча калдырмаган. Бик хирыс була шушы дингә, гыйлемгә. Дәгъватының Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның шушы башлангыч чорында Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям беренче булып инде зур хирыслык белән Курайшиларның аксакалларын дингә өнди. Ул нык аларның ислам динен кабул итүләрен тели. Аның инде сәбәпләрен хәзер әйтеп китербез иншалла. Бер көнне Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям Утба ибн Рабига, аның ир туганы Шайба ибн Рабига, Гамр ибн Хишам, кушаматы битендә Абу Җахл, Умайя ибн Халаф, Ал-Валид ибн Ал-Мугира кебек аксакалларны очратып, шулар белән сөйләшеп торганда, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям инде аларны очратып, дингә күндерер өчен бөтен сәбәбен кылып торганда, аның булай эшләгәнен белмичә Габдулла ибн Мактум килә. Киләдә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның сүзен бүлдереп, "Эй Аллаһ илчесе, Аллаһ сиңа өйрәткән әйбергә мине дә өйрәт әле" ди. Мөрәҗәгать итә.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem elbette indi bu aksakallar en hürmetli kişiler kavminin en güçlü kişileri, en dereceli, en sözleri öte turgan kişilerge da'vat kılıp turganda anın sözün buluğun hub görmey. Ham anın şırayıgına sıtıla. Ham indi ol bir sözde aytmışa tigiler yanına burla hem indi sözün devam ite. Şuşa iş bitkaş Allah elçisi sallallahu aleyhi ve sellem indi yüne yönele. Hem bu bir mizgilde anın başına soqqanday deb aytila endi başına soqqanday şunday bir his kişire hem indi 16 ayet inge. Ol ayetlerin ma'nası tübendegiçe Allah subhanahu taala ayta. Yüzün sıttı hem timsalanıp buruldu. Anın yanına soqur kirgeç. Sina nerse bildirdi. Belki şuşu kişi senden Kur'an okurga iranib günahlardan yaki batıl dinden paklanır. Ya ise Kur'an bilen vagazlanır da vagaz ana fayda verir. Amma birov baylığına tayanıp hak dinine kireksinmese, hem Allah'a gıybadat kılıdan baş tartsa, sen ona taba burlasın, hem sözüne kulak salasın. Sina nindi zarar var ol kişinin müşriklikten hem günahtan paklanmağından. Ve amma birov aşığıp sina kelse, Rabbisinden korkkan halde, sen onlardan burulup başkalar bilen meşgul bulasın. Yok, alay kirekmez. Tahqiq ol Kur'an kişiге faydalı hem zararlı nerselerin hammesini söyleydir. Tilegen kişi Kur'an'ı anlap gıybretlensin, anın bilen gamel kılıp düzelsin, hem doğru yolunu tapsın diye. Şuşu 16 ayet Allah subhanahu taala tarafından Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e indirile. 16 ayette Allah subhanahu taala qatı itip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ni bir gameli işine biterli. Bir gameligine anın sözün buldiler. Biz көз алдына китерек инде. Мэр булган дәрәҗәдәге шундый җитәкчеләр белән сөйләшеп торганда гади генә бер кеше килеп безнең сүзне бүлсә, biz belki инде каршы да әйткән булар идек, аны әрләгән, битәрләгән дә булар идек. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам йөзен генә сытты. Шак кына битендә генә аның ризасызлыгы күренде. Шундук Аллаһ субханаху тааля 16 аятта аны кат итеп битәрләде. Hem менә бунда әйткән идек, ни өчен Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям шушындай дәрәҗәле кешеләргә әһәмият биргән беренче чорда. Беренчедән инде ул уйлый торган булган. Әгәр дә көчле кеше дин кабул итсә, чынлап та ислам дәгъваты киңәеп китергә мөмкин дип. Зуррак теге урысча әйткәндә оборотлар алырга мөмкин. Икенче сәбәбе инде кабул итмәгән очракта да менә шушы бәндәләр бәлки дингә карата йомшарып İndi Müslüman bulganlarını izərlikləməslər, bitərləməslər, yafalamazlar deyib Peyğəmbər s.ə.v ümitlənib kilgən bular. Həm indi bulay işləvinin Allah s.ə.v hata ikətliligini kürsətə. Şuşu gündən başlap Allah ilşisi sallallahu aleyhi və səlləm Abdullah ibn Maktumni bir hürmətli itirgan bular. Hər vaqt anın xəlin, işlərin bilişə turgan bular. Hacətlərin ötəgən. G'ajab da tugul indi bu xal Allah elchisi 7 qat ko'kdan onun sababli biterlendi bitindi. Qurayshilar Allah elchisini ham musulmonlarni niqlab izarlikli boshlagach, Allah Rabbimiz musulmonlarga hijrat qilishga ruxsat etdi. Vatanın qoldirib ketuvchilarning birinchi saflaridan ol indi Abdullah ibn Maktum bilan. Ol Mus'ab ibn G'umayr bilan Madinaga sahabalar orasidan birinchi ko'chgan kishi bo'lar. Yasrib shaharına barib erishgachda bu ikki sahaba kishilarni dinga indi, ularga Qur'on o'qiy, Allah dinini ularga anglata boshlaylar. Ham endi aytishga kerak, mana shu Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga qadar 1 yil oldin ketalar shu kishilar, ham endi ular sababli bir ko'p kishi islom dinini qabul etib, endi ikkinchi haj sezonina kelalar, ham endi buyuk g'aqaba antin biralar. Allah ilşisi Madinaga hijrat qilgandan so'ng da Abdullah ibn Maktumni ham Bilal ibn Rabahni muazzin etib belgiladi. Demak, mana shu g'olimlarimiz aytib etdi, Isra ham Mi'raj voqeasi bo'lgach, bu endi Makka shurining so'nggi vaqtida deb aytiladi, endi da'vatining Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam 7 qat ko'kka ko'tarildi, ham endi onda ana farz etildi 5 vaqt namoz o'qi. Shu namozga chaqirir uchun belgilangan bir amal yo'q edi. Endi bilabizki, endi rivoyatlardan ana turlicha taqdim etdilar. Kimdir endi shong sug'irga, kimdir endi burg'oqqa ururga, kimdir o't yog'irga taqdim etdi. Lekin bir sahaba Abdullah ismli aning tushuna kira, aning qirna farishta kela ham endi anga azan so'zlarini o'rgatgan. Ham endi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ga bu haberler kelib erishgach, Allah elchisi sallallahu aleyhi ve sellem bu ko'runi haq ko'rdi. Ham endi Abdullah
радияллаху анхуның инде сүзләрен Гумар ибн аль-Хаттаб та тәкрарлый, ул инде шынлап та күргәнлеген әйтә, мондый төшнең үзенең дә. Һәм инде шушы вакыттан башлап азан мәшрух кылына, ягъни шариатта бар кылына. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям беренче инде азан сүзләрен Билал радияллаху анхуга өйрәтергә куша, чөнки аның тавышы яңгыравыклы була һәм ул суза торган була матур итеп. Һәм инде аның белән беррәттән Абдулла ибн Мактум радияллаху анхуга шушы вазифа йөкләнә. Берсе азан әйтсә, берсе камәт әйтә торган була. Һәм инде Абуларның Рамазан айында тагын бер вазифалары була. Билал радияллаху анху сәхәр башланганын белдереп азан әйтә торган була. Һәм Абдулла ибн Мактум радияллаху анху сукыр булуына карамастан сәхәр тәмам булуын инде хәбәр итә торган була. Һәм ни хикмәт, ул бер вакытта да ялгышмый торган була. Һәр вакыт менә шулай итеп сиземләп, туйымлап инде ул сәхәр биткәнлеген кешеләргә хәбәр итә торган була. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям Абдулла ибн Мактумга нык ышана торган була. Уннан артык тапкыр уланы үзе урынына Мәдинәдә җитәкче итеп калдыра торган булган. Шуның берсе инде Мәккәне яулаганда, яуларга киткәндә була. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям шушы Мәдинәгә күчеп 2 ел үткәннән соң Мәккә мөшрикләре һәм мөселманнар арасында зур бер бәрелеш була, зур бер сугыш була, Бәдр дип билгеле. Нашы Бәдр газаватыннан соң инде Аллаһ илчесенә ингән аятләрдә бу газаватларда катнашканнарның дәрәҗәләре югары икәнлеге бәян ителә. Бу аятлар Ибн Мактумның күңеленә тәэсир итә һәм аның мондый фазилаттан мәхрүм каласы килми. Ул Аллаһ илчесенә мөрәҗәгать итә. Әй Аллаһ илчесе, мин булдыра алсам, әлбәттә көрәшер идем Аллаһ юлына чыгып ди. Һәм инде Аллаһ Тәаләдән курку тулы йөрәк белән дуга, Аллаһ Тәаләгә курку тулы йөрәк белән инде дуга кыла һәм әйтә: "Әй Аллаһ, минем гызурым турында аят иңдерсәң иде" ди. Узак та үтми Аллаһ үзенең бу кулына җавап бирә. Зәйд ибн Сабит, Аллаһ Тәаләдән вахийны язып баручы бөек сахаба сөйләгән: "Мин Аллаһ илчесе янында идем. Аны тынычлык биләп алды. Аның буты минем бутым өстенә төште. Мин Аллаһ илчесенең бутыннан да авыррак әйберне туймадым" ди. Соңыннан ул бушагач әйтте: "Яз я Зәйд" ди. Һәм мин яздым. Мөэминнәр арасыннан газаватка чыкмый калганнар белән Аллаһ юлында көрәшүчеләр тигез түгелләр ди. Ниса сурасының 95-нче аяты. Абдулла ибн Мактум шушы җыелышта иде һәм ул турып басты һәм әйтте: "Әй Аллаһ илчесе, көрәшергә булдыра алмаучылар ничексең" ди. Ягъни гарипләр, башка гызурлары булган кешеләр, алар нинди хәлдәсең дип сорады. Сүзен әйтеп тә битерде һәм Аллаһ илчесе янәдән вахий халатына төште. Һәм инде янәдән аның аягы бик нык авыр булып сизелде миңа ди Зәйд ибн Сабит радияллаху анху. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям янәдән шушы вахий иңеп үзенә кайткач, аңына килгәч, ул әйтте: "Әй Зәйд, язган әйбереңне укы" ди. Мин инде укыдым ди. Мөэминнәр арасыннан газаватка чыкмый калганнар белән Аллаһ юлында көрәшүчеләр тигез түгелләр дип укыдым. Аллаһ илчесе әйтте ди: "Яз" ди. "Гызурлылардан кала" дип. Шулай итеп инде Аллаһ субхана тааля нашы Абдулла ибн Мактум радияллаху анхуны аклады һәм инде аңа мондый зур эш фарыз түгел икәнлеген аңлатты. Ләкин аңа охшаш кешеләргә инде Аллаһ Тәалә гызурларын кабул итсә дә, аларның Абдулла бу бөек эштә катнашырга ныклы ният кыла. Чөнки инде галимнәр әйтүенчә, бөек шәхесләр бары тик бөек эшләр белән генә канәгатьләнә ала ди. Хиҗри 14-нче елда Гумар ибн аль-Хаттаб радияллаху анху фарсларга каршы аларның дәүләтләрен юкка чыгарачак көрәшне башларга ниятли. Һәм ул үзенең әмирләренә хат яза. Бер генә коралы, аты, батырлыгы, фикере булган кешене калдырмыйча тиз арада миңа юнәлдерегез ди. Һәм бөтен мөселманнар да инде Гумар ибн аль-Хаттабның чакыруына җавап бирделәр, Мәдинәгә җыелдылар. Булар арасында сукыр булган Абдулла ибн Мактум радияллаху анху да бар иде. Бу зур гаскәргә Әл-Фарук җитәкче итеп Саат ибн Аби Ваккас радияллаху анхуны билгели, аңа насихатын әйтә һәм озатып кала. Бу гаскәр Кадисияга барып җиткәч, Абдулла бүтән көе калкан киеп үзенә сүз бирә, мөселманнарның байрагын үлгәнче сакларга дип. Ике гаскәр 3 көн буе моңарчы тарих күрмәгән кан куйгыч сугышны башлыйлар.
Өченче көнне генә мөселманнар бөек булган җиңү яулыйлар. Бутларга гыйбадат кылына торган, утка табына торган дәүләт нинди генә көчкә ия булса да, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән инде юкка чыкты. Аның өстенә бер Аллаһ Тәгалә генә гыйбадат кылучыларның байрагы менеп урнашты. Бу җиңүнең бәясе дә кыйммәт була. Йөзләрчә мөселманнар гомерләрен аның өчен фида кылалар. Булар арасында Габдулла ибн Мактум радиллаһу анһу да була. Ул үзенең канына буялып беткән, ләкин байракны ныклап тоткан хәлдә була ди. Ягъни менә шу үзенең вазифасына үлгәнче ул тугры кала. Хәтта инде аңа Аллаһ Субханаһу Тәгалә рөхсәт иткән булса да, бу мондый инде көрәшләргә чыкмаска. Һәм инде бу кыйссадан бик күп файдалар алырга була. Беренчедән, менә шу иң беренче вакыйганы исебезгә төшерсәк, Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям шушы Мәккәлеләрнең хөрмәтле кешеләрен дингә өндәгәндә Аллаһ Субханаһу Тәгалә Габдулла ибн Мактумны җибәрде һәм нәрсәне аңлыйбыз? Димәк, Аллаһ Субханаһу Тәгаләгә кешенең кыяфәте, аның дәрәҗәсе мөһим түгел. Һәм без аны хадистә дә күрәбез. Абу Хурайрадан китерелгән хадистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Инналлаһа ла янзуру иля суварикум ва амваликум, валакин янзуру иля кулубикум ва аъмаликум" ди. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Дөреслектә Аллаһ Тәгалә сезнең кыяфәтләрегезгә, сезнең малларыгызга карамый ди, ләкин сезнең гамәлләрегезгә һәм йөрәкләрегезгә карый ди." Димәк, Аллаһ Субханаһу Тәгалә каршында инде гади булган мөмин кул, ул инде дәрәҗәле булган, ләкин мөшрик булган ирекле кешедән дә хәерлерәк икәнлеген күрәбез. Соңыннан менә монда нинди файда алабыз дингә өндәүчеләр? Монда күрәбез инде Аллаһ Тәгалә каршында инде берәүне дә аерып карармаска кирәклеген. Чөнки Аллаһ Тәгалә генә белә кемдә күбрәк хикмәт, кемдә күбрәк файда булачагын. Инде Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да ныклы иман, тауфик, хидаят, истиқамат бирсен. Ахир урыннарыбызны Аллаһ Раббыбыз җәннәтләрдә кылсын һәм иң зур ниғмәт булган Аллаһ Тәгаләнең күрү ниғмәтен һәр барчаларыбызга да насип кылсын. Ва aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa li sayri jama'atil muslimin innahu huwal ghafurur rahim. Sami'ud du'a.